Омар радиаллаху анху нәрсә дейді? Омар радиаллаху анху. Ул бу юлдан барганда шайтан аннан куркып икенче юлдан йөри торган булган. Шайтан курката торган булган Омар радиаллаху анху килергә. Шул сахаба әйткән нәрсә ди? Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу ди. Сезгә ди хисап кылынганчы бу дөньяда хисап калып калыгыз ди. Сезнең гамәлләрегезне үлчәүгә куеп үлчәгәнче ди, безнең бу дөньяда кылган гамәлләребез мизанда, ягъни кыямәт көнендә үлчәүгә куеп үлчәнәчәк. Уң як үлчәүгә куелачак безнең игелекле, хәерле гамәлләр, шушы намазларыбыз, уразаларыбыз, туганлык җепләрен ныгыттыкмы, садакалар бирдикме, Коръән укыдыкмы, кешеләргә булыштыкмы, һәм икенче якка куячак рия. Бүгенкенең бәләсе шулай бит, нәрсә генә эшләсәк тә кеше күрдеме, кеше нәрсә әйтер икән, рәхмәт хакы бирерләр микән, шулай бит, көнчелек, шулай бит, гафиллек, барбер, шулай бит, тәкәбберлек, кымсызлык, риба, зина, кешенең намусын пычрату, менә шушы үлчәүләргә куелачак. Һәм нәрсә ди, игелекле гамәлләре ди, күп булып ди, үлчәү баса икән инде, бу җәннәттә булыр ди. Менә шуңа да Умар радиаллаху анху әйтә, бу дөньяда үлчәп карагыз ди гамәлләребезне.